Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Луч телекомпаниясе котлаулар кабул итә. Ознакай бөгелмәдә хөрмәткә лаек шәхесләрне зурлыйлар. Әлмәттә сезон алды хоккей матчы узды. Нур яшьләргә психологик ярдәм күрсәтү үзәге Татарстан Республикасы Яшьләр министрлыгы гранты кысаларында мобилизацияләнгән гаиләләрдәге балалар өчен җәйге интенсив программасы барышында балалар телевидение дөньясы белән дә танышты. Добро пожаловать в телекомпанию Луч Альметьевск. Экскурсия барышында балалар телевидениенең эчке эшләрен үз күзләре белән карый алдылар. Корреспондентның сюжетны ничек язганын һәм аңа күпме вакыт кирәклеген җентекләбрәк белә алдылар. Монтаж нюансларына төшенделәр һәм трансляция системасының ничек эшләве турында тыңладылар. Сверху послойно накладывается всякие видео, PSD, PNG. Тапшырулар яздырылган студияләр аеруча кызыксыну уятты. Хәтта иң кечкенәләре дә үзләрен алып баручы ролендә сынап карый алды. Вот уже третий год жители Альметьевска становятся свидетелями создания волшебной истории фестиваля «Каракуз», участники которого тысячи творческих людей и сотни коллективов, работающих в разных жанрах. Мы пришли в телекомпанию «Луч», и нам показали множество специалистов, и я хочу стать специалистом по нарезке видео. По монтажу? Да. Что-то новое для себя узнал? Да, то, что есть много разных программ, которые помогут мне в достижении своей цели. Бу инде Нур яшьләргә психологик ярдәм үзәге үткәрелгән икенче смена. Күңелле программадан тыш һәр бала өчен психологик аралашу да каралган. Аларга шәхси сорауларны хәл итәргә ярдәм итә. Он мне дал больше друзей, очень хорошее настроение, правильного режима, улыбку. Телевидение дөньясы белән якынрак танышырга теләүчеләр өчен Луч телекомпаниясе түләүле экскурсияләр уздыра. Безнең еш кунакларыбызның берсе Топ компьютер академиясендә белем алучы булачак график дизайнерлар, программистлар, блогерлар, уеннар һәм сайтлар ясаучылар. Здравствуйте! Мы пришли с компьютерной академии ТОП к вам на экскурсию. Телекомпаниябызның яшь кунакларын телевидение дөньясының нечкәлекләре белән таныштырдык. Эфирга чыгучы һәр продукт 2-дән 6-га кадәр кай вакыт аннан да күбрәк кешенең хезмәте икәнне күрсәттек һәм аңлаттык. Да, вот сейчас, вот, допустим, вы видите, что вот в программу выходит сигнал, да, вот, и вы это видите на телевизоре. Кунакчыл коллективыбыз якыннарына сәлам әйтергә теләгән балаларның хыялларын чынга ашырды. Всем здравствуйте, меня зовут Хайдар. Я хочу передать своей маме, папе и сестре Регине огромный привет и желаю Регине, чтобы у нее все было хорошо. Я передаю моей маме и бабуле привет. Марина привет и Валентина Александровна привет. Алып баручы булырга хыялланучы балалар һава торышы һәм яңалыклар белән тамашачыларны таныштыручы булып үзләрен тойды. Зеленый фон, хромакей, потому что мне очень нравится, как там монтируют. Мне очень нравятся задние фоны. Луч телекомпаниясе кунакларына журналист буларак үзләрен сынап карау мөмкинлеген дә бирдек. Что вы хотите пожелать телеканалу «Луч»? Я хочу желать им огромных успехов в телевидении и чтобы всех ракурсы и всех телепередач получались хорошими и без ошибок. Хорошего настроения, хороших успехов. И пусть у них все будет всегда хорошо. Я хочу передать, чтобы у них всегда все получалось, чтобы они снимали активно. Я хочу пожелать тоже успехов и чтобы телеканал «Луч» никогда не сдавался, если что-то не получается.
Хезмәткәрләребез белән кызыклы һәм эчтәлекле очрашулар сезнең өчен дә үткәрәчәкбез. Балалар өчен уздырылучы түләүле экскурсияләр турында тулырак 32 87 88 32 85 95 телефоннары буенча. Луч 32 ел эфирда. Туган көн уңаеннан бүген көн дәвамында Луч телеканалында шул гомерлек тарихның иң яхшы мизгелләрен, иң мөһим вакыйгаларын һәм компания язмышын тудырган кешеләрне искә төшерәбез. 32 ел эчендә беренче шәһәр телевидениесе шәһәрнең һәм республиканың чын горурлыгына әверелде, үз тамашачысын тапты. Bizning telekompaniyamizda Nur telekompaniyasi Rusiyada Луч deb aytadilar. Shundan da Quyosh nuri kebek kompaniyani qutlaymiz yubileyi bilan. Hamda ona boridik urushlar ham ishida natijalarga erishib yashashni tilaymiz. Ishlovchilarga salomatlik hamda boridik eski tilaklarimizni tilaymiz. Kompaniya şuay yaşasın, bizge bütün yağalıklarını, bütün şunday izgilikli işlerini ütkərib tursunlar. Onlarga sağlık, selametlik, onda işlevçilerinin borsuna da isen emin yaşayık bütünümüz birge. 32 yıl bulganday. Şulay da dальше alıp barsınlar özlerinin programmalarını. Koragan kişi korasın, süyünüp. Ознакай районында үзенең 55 ел гомерен авыл хуҗалыгында, авыл җирлегендә хезмәт итүгә багышлаган Олег Владимировны 75 яшьлек күркәм юбилее белән тәбрикләделәр. Чарага муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин, район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин, юбилярның якыннары, туганнары, хезмәттәшләре җыелган иде. Тәбрикләү тантанасын безнең төшерү төркемдә күреп кайтты. Тулырак Илмира Шәрифуллина да. Ознакай районында Чуаш авылы берәү генә. Әлеге милләт вәкилләре халык саны буенча татарлар һәм рус милләтләреннән кала районда 3нче урынны билей. Яктыкүл авылында яшәүче дус тату халыкның берсе ул Олег Владимиров. Кичкенәдән хезмәт сөючән булып үсә ул. Бүгелмә училищесын тәмамлагач армия сафларында хезмәт итә. Соңыннан авылда механизатор, алга таба бригадир булып эшли. Бик күп еллар Ушәлле авыл советы рәисе вазифасын үти. Аны котлап иң ихлас теләкләр яңгырады. Siz инде иң булган, иң алдынгы җитәкче булдыгыз. Һәр вакыт инде үрнәк булып тордыгыз. Безнең авыл советы башлыкларына, әлеге эшләгән ветераннарны чакыргансыз. Бик зур рәхмәт. Әле бүген дә яшьлек дәрте белән янып яши Олег Владимиров. Җирлектә ветераннар советы җитәкчесе дә ул. Район башлыгы юбилярга 75 яше тулу уңаеннан Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшиннан котлау хаты һәм бүләкләр тапшырды. Очрашу алга таба да котлаулар һәм күңелле чыгышлар белән дәвам итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгелмәдә Шәшкә Миргасим кызы Сәлимованың 85 еллык юбилеен билгеләп үттеләр. Әлеге ак яулыклы апа шәһәр халкына Мирас фольклор ансамбле дуслык клубы җитәкчесе буларак билгеле. Тантаналы кичәдә безнең төшерү төркеме булып кайтты. Сүз махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиевага. Сәхнә түрендә Бүгелмәнең иң хөрмәтле ак әбием Шәшкә апа Сәлимова. Бүген ул биредә чыгыш ясамый, ә котлаулар кабул итә. Картаюны белми торган ханым гомерен милләткә хезмәт куюга багышлаган. Мирас ансамблен җитәкләүчене республикада гына түгел, ә ил күләмендә беләләр. Мөнәҗәтләр башкаручылар Санкт-Петербург, Казан, Сабан туйларында, Булгарда чыгыш ясаучылар булып тора. Татар мәдәният үзәгенең ак әбиебез нинди генә чарага чакырсак та, ул әле үзенең өлкән яшьтә булуына карамастан, ул иң беренче килә. Bütün canı təni bilən birilib çıxışlar yasый. Həm bizning Bөгелмә şəhəri, Bөгелмә xalqı gümən Şəşkə apabızның bulуы bilən biz bik bəxtli, həm biz onun bilən gururlanabız. Юбилярны кортларга Бөтен дөнья татар конгрессының Бөгелмә бүлеге вәкилләре, ветераннар советы рәисе, дуслары, туганнары җыелган. Шәшкә апа Сәлимовага алар грамоталар, рәхмәт хатлар тапшырдылар. Сезнең алдагы юбилярыгызны да 100 еллык юбилеозны шушындай матур залларда үткәрергә насыйп булсын. Шәшкә апа Сәлимова гомер буена Татнефть институтында эшләгән. Ә менә иҗат белән лаеклы ялга чыккач кына шөгыльләнә башлый ул. Мирас ансамблен дуслык клубын оештыра. Балаларны, өлкәннәрне Коръән укырга өйрәтеп, татар мәдәният үзәгендә ислам нигезләрен өйрәнү курсларын булдыра. Тормышым кызыклы, матур узды ди ул. Мин үзем теләгән эшләрнең барсында эшләргә тырыштым. Һәм шуңарга мин
өлгірдім деп әйтем. Әлі Аллах Тәала алда күпме гомер биргән, анысын белмим. Бәлки әле тагында өлгеребез нәрсәдер эшләргә. Ләкин мин яшьләргә тәрбия бирү юлында бик күп эшләр башкардык. Укучылар белән, мәктәп укучылары белән булай очрашкан вакытта да без алар белән бик күп эшләр эшләдек. Шуңа күрә Аллах Тәала кабул итсен барса да. Тантаналы чара 2 сәгать дәвам итте. Бу көнне Чәчкә Миргасыйм кызын чәчәкләргә, бүләкләргә күмделәр. Агил Шәрәфиева, Зирек Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хоккейчыларның сезон алды жыйыннары башланды. Калабызның Спутник яшьләр командасы үз бузында Казанның Ирбисы белән дуслаша очрашу уздырды. Әлмәттә узган хоккей командалары очрашуының иң кызыклы мизгелләре алдагы материалда. Юбилейный спорт сарайы бузында узган Спутник Ирбис матчының исәбен Әлмәтле Раил Султангиров аша. Икенче периодта Азамат Мәхмүтов 2-0 исәбен урнаштыра. Икенче тәнәфестән соң Казанның Ирбис хоккей командасы калышуын киметә. Матчның төп вакыты тәмамлануга таблода 3-3 исәбе урнаша. Овертайм нибары 1 минут бара. Раил Султангиров алкасы боз хуҗаларына Әлмәтнең Спутник яшьләр хоккей командасына җиңү китерә. Азактан Әлмәтлеләрнең 2 булит, Казаннарның 0 була һәм 4-3 исәбе белән Спутник Ирбисны уза. Сезон алды җыеннары вакытында Азамат Мәхмүтов Әлмәтнең Спутник яшьләр хоккей командасы капитаны. Ә инде август азагында сезонга капитанны сайлау узачак. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.